Суда yüze alasыңмы? Мен сені көрмей төзе алмайм, сен төзе аласыңмы? Әлеге жырны хәзерге вакытта шатлыктан түгел, киресенчә күз яшьләре белән башкарасы килә. Чөнки Татарстандагы бердән-бер татар этнографик музейын су басты һәм менә шушындый балыкчылар гына кия торган бутыйлардан башка бирдән йөреп булмый һәм суның тирәнлеге урыны белән метр ярымга кадәр җитә. Кичә куеп туп-тулы иденде су белән бүген әзрәк киткән икән, менә берәр метр аска киткән. Миндамир Камалетдинов карлы кыштан соң язны куркып көткән. Музейны бу дәрәҗәдә үк су басканы юк иде ди. Хәзер ул килгән зыянны санау белән мәшгуль. Бәхеткә экспонатларны ат һәм кош-кортларны куркынычсыз урынга күчерә алган. Зыян килде җил тегермәненә, аның инде бөтен фундаментына хәтле керде, идәннәренә хәтле су керде. Аннары менә Зелиха күзләрен ача дигән кинога крестьян җыртына килде. Аны бөтен хозяйстволары, аның бөтен келәтләре, мунчалары бөтенсе су астына калды. Янәшәдән генә М7 трассасы уза. Тиганың бу өлешен төзегән вакытта музей территориясе ягыннан яңгыр сулары зөягә агып төшә торган итеп эшләмиләр. Су бер генә кадакта кулланмыйча салынган мәчеткә дә үтеп керә. Ташу сәбәпле хәзер бирегә туристларны кабул итә алмыйлар. Бүген Ярославльдән килгән кунакларны да кире бордылар. Всем интересно. Мы туда не можем попасть. Летели из Ярославля вот специально. Әлеге музейга елына 4000 турист килеп татар мөхите белән танышып китә торган була. Бу ай сайын якынча 350 кеше дигән сүз. Язгы ташуга бәйле рәвештә музейга керү өчен генә 100 меңлек билет сатылмыйча кала. Исак авылына яз беренче тапкыр гына мондый күңелсезлекләр алып килми. Миндамир Камалетдинов музейны күчерү теләге белән яна. Музейның җирен бөтенләй башка җиргә, музейны күчерергә дип уйлаган идек. Зуррак җиргә, менә безнең юл аша гына монда күпер аша чыкканда, Зия елгасы күпер аша чыкканда безнең анда бер 6 гектар, 7 гектар җир бар. Яшел-Үзән районы башкарма комитетында әлеге мәсьәлә турында беләләр. Хәзер этнография музеен кайда күчерүне хәл итәчәкләр. Это не размежован еще пока участок, да. Әлеге урынны су басмас дип өздереп кенә әйтеп булмый. Анда геологик тикшеренүләр уздырылганы юк. Хәзер без яңа мәйдан эзлибез. Ул иң беренче чиратта музейның элеккеге урыныннан ерак булмаска тиеш. Ләкин музейны күчергәнчегә кадәр аның янәшәсендә җыелган суны суыртырга кирәк. Шушы музейдагы су басу буенча информация башкарма комитетка барып иреште. Шундук анда Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының экипажы җибәрелде. Бүген инде кичкә су калмас дип өметләнәбез. Ләкин Миндамир Камалетдинов сүзләренә караганда суны суыртучы булмый. Якынча фаразлар буенча су әлемендә 2 атнадан соң гына кибәчәк. Яшел-Үзән районыннан Руслан Хусудинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.